Озон кыштан соң Казан урамнарын тәртипкә китерү апрель башыннан ук бара. Бүген менә Кабат шәһәр буенча 200 техника һәм шул ук кадәр кеше эшләде. Юлларны чистарту берничә этапта уза. Карбышев урамына эшкә әле чыкканнар гына. Юлларны агач ботаклары һәм чүп-чардан арындыралар. Монсы инде Даурия урамы биредә эшләрнең икенче этабы бара. Аны Бродвей исемле машина башкара. Ул майдадырга охшаган дип шаярта хезмәткәрләр. Бу техника нигездә җәяүлеләр өчен юлларны чистарта. Зорга урамында исә зур техника эшли. Биредә юлларны чистартуны бүген төгәлләделәр. Башта юл читендә җыелган туфракны себерделәр. Аннан соң барсында су белән юдырып чыктылар. Срок до 25 апреля все основные дороги. 25 апрельгә кадәр Казандагы барлык төп юллар да тәртипкә китереләчәк. Юл буендагы коймаларны, билгеләрне тукталышларында читләтеп узмыйбыз. Бираздан чирәм үскән урыннарны да чистартачакбыз. Бүген Җиңү проспекты һәм Сахаров урамнары киселешендә урнашкан тавыштан саклау экраннарын да юдылар. Шәһәр буенча аларның барысы да чистартылачак. Инде иртәгәдән соң Казанда зур шәһәр күләм өмә үтәчәк. Парк һәм скверлар ишек алларына теләгән һәр кешене чакыралар. Перчатка һәм эш коралларын бушка бирергә вәгъдә итәләр. Казан халкы шимбә өмәсендә катнашырга әзерме? Атна сайын чыгаралар. Агачлар утыртайдык. Хәзер инде алай юк бит инде. Вообще надо. Өмәләрдә катнашуына аз, табигатьне саклауны чын күңелдән теләргә кирәк. Уже было субботники. Мин бу ел өмәдә катнаштым инде, тагын барырга кирәк булса карарбыз. Шыгыз, мотор булсын, шәһәрләр чиста булсын. Шәһәр күләмендәге өмә турында тулырак мәгълүмат Казан мэриясе сайтына урнаштырылган. Илгиз Шәкүров, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.